Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban hem muhabbat iyesi bulgan Allah ismi bilen ihtibarıgızga büyük İslam taqlimatına bağışlangan dini, içtimai, milli programımızın bugünkü çağrılışın takdim etemiz. Assalamu alaikum gaziz imandaşlar. Biz sizni Balqış programmasında selamlayız. Bu yılғы октябрь ayı beyramlarga boy bo'ldi. 1 oktyabrda ülkenler gününü bilgilab o'tdik. 5 oktyabrda bizning donliqli o'qituvchilarimizning bayrami bo'ldi. 11-de Respublika günü. Kimdir için, bir köpler için ol tağında özlerinin tuğan günleri, yubileyleri bilen de kadirli bu oktябрь ayı. Demek bugünkü tapşırığımız şahsiyetke, mekteber şahslarımız rubrikasında bugün bizde konakta Venyara Hanım Angam kızı Ahmadullina. Ayı, Ömer ol bir yafraktır. Elbette bir zaman kıyılaşak, en matur hatireler aşbu görüşüde kalacak. Biz sizni bugün mağrur şırşıları bilen, temli koyunçilekleri bilen don tutkan, atnabayları, sajideleri bilen gururlangan Tetişli rayonu konağı bilen tanıştırabız. Ayı, bulutlardan desterek şişmeler var. Yer aslarında şehirler var. Her nersede bizning gam var. Bizning gam, bizning ko'ngillarimiz muhtarama Venyara Hanım Angam kızı Ahmadullinaga yönelgen. Her avılının öz yıldızı bula. Yüzük qoşı her bir tübekning. Nindi bizmenlerde ülşergesin koynarlığın sizдің yürekning. Hürmetli televizor qarovchilar. Bizning Irak'tan Tetişli rayonundan kelgen qunağыбыз, meşhur o'qituvchi, hizmet veterani, RSFSR'ning ma'arif atlishnigi, ömür boyu Qudosh o'rta maktabida o'qitgan, bugungi kunda da tinib turmagan avulda veteranlar uyushmasini yetaklovchi Venyara Angam kızı Ahmadullina. Eydagiz әлі өзігіз білен tanıştırıp кетегіз. Исәнмесез телевизор караучылар. Сезгә Тәтше районы халкы, Кудаш авылы халкыннан, җитәкчеләребездән ялкынлы кайнар сәлам. Үзем турында әйтеп киткәндә, балачактан башласак әйбәт булыр. Мин 1946 елның 15 октябрында укытучы гаиләсендә икенче бала булып Шулган авылында дөньяга килгәнмен. Әти-әниләр укытучы булып Шулган авылында 14 ел укытканнан соң мин анда 2 класс кына укыдым. Кудаш авылына күчеп килдек. Ондан соң мин авыл мәктәбендә белем алдым һәм мәктәп тормышында кайнап яшәдем дип әйтәм. Балачагым менә шулай истә калган инде. Авыл балалары шикелле шаналар шуып, шаңгылар шуып, менә шулай уйнап, матур иттереп балачагым үтеп китте. Һәм 7 классны тәмамлагач, 61 елны мин Бәләбәй педагогия училищесына укырга киттем. Ә минең классташларым 8 класска укырга киттеләр. Бу елны шулай итеп 7 еллык мәктәп 8 еллыкка әйләнде Кудаш авылында. 1961 елда мин шулай итеп татар бүлегенә Бәләбәй педучилищесында студент булып укый башладым. Бәләбәй педучилищесі ул заманнарда бик данлыклы Рәсәй Федерациясында күрнекле урыннарны яулап ала торган уку йорты булып торды. Онда безне нинди генә һөнәрләргә өйрәтмәделәр. Укытучы булган кеше бигрәк тә башлангыч класс укытучысы. Бәлки авылларга барса да, ул анда агитаторда, ул анда музыкантта, ул анда бүтән эшләрне алып бара торган кеше буларак, шулай тормышка нык әзерләделәр безне анда укытучылар. Чын укытучы ясап чыгардылар. Рәсем ясарга булмасын, музыкага булмасын, спорт эшенә, физкультурага бар яклап та безне шулай тормышка әзерләделәр. Менә инде Бәләбәй педучилищесын бетергәнгә дә 51 ел узып киткән. Әмма шушы вакыт эчендә без бик күп иптәшләребез белән очрашып, төрле эшләрне дә
сорашып, белешеп, хәбәрләшеп торабыз. Һәрберебез нинди дә булса дәрәҗәле урыннар яулаган, ниндидер дәрәҗәле урыннарда эшләгән, төрле наградаларга лайык булган. Бәләбәй педучилище дигән исемгә без тап төшермәй яшәгәнбез. Венера ханым, чынлап та менә педучилище бетергән укытучылар мәктәптән соң шундук югары уку йортына кереп укытучы булганнарына караганда нишләптер ныграк әзерлекле була, шулай бит? Шулай. Чөнки педучилище ул белем генә бирмәй. Ул бар яклап та кеше буларак тормышка яшьләрне әзерләй. Бердән үзене шундый интеллектуаль үсеш формалаша. Икенчедән культура, сәнгать, һәркем үзенең сәләтен үстерә ала. Менә шушыларны тормышта балаларны укыткан чакта, яшьләр белән, халыклар, ата-ана белән эшләгән чакта шушы сәләтләр бик кирәкле. Шулай итеп 65 елны, 1965 елда мин Бәләбәй педучилищесын бетердем һәм мине Бәдрәш 8 еллык мәктәбенә эшкә җибәрделәр. Мин анда башлангыч класста укыта башладым. Бит инде сез гомерегезнең күп өлешен гомерегезне Кудаш урта мәктәбенә багышладыгыз, шулай бит? Менә шундагы истә калган еллар, хәтерегезгә уелып калган еллар турында сөйләгез әле. Мин Бәдрәш мәктәбеннән соң 4 ел әле район пионерлар йортында эшләдем. 3 ел методист, 1 ел директор вазифасын башкардым. Җәй айларында район пионерлар лагерында да эшләдем. Пионер эшләрен бик нык алга китте ул елларны дип әйттеләр инде. Төрле район мәктәпләренә дә йөрергә туры килде, методик эшләрне бик каты эшләргә туры килде. Һәм бик зур багаж белән мин инде Кудаш мәктәбенә, институтны ул вакытта мин битеп ятадырым, заочно Бөрепет институтының филология факультетын битеп ятадырым. Шуны мине Кудаш урта мәктәбенә тәрбия эшләре буенча директор урынбасары итеп Кудаш мәктәбенә эшкә күчерделәр. Сез бит әле ул вакытта бик яшь булгансыз. Директор урынбасары булып ничек эшләп киттегез соң? Директор урынбасары булып мин узакта эшләмәдем. Безнең укытучыбыз ялга китү сәбәпле мине укыту тәрбия эшләре буенча мөдир итеп куйдылар әле, директор урынбасары итеп. Мәктәптә 650 укытучы, 2 сменада укытабыз. Директорыбыз Әмир Кашфиш, бик шундый бар якка да оста, коллективны бик матур итеп алып бара торган кеше. Шушылай итеп, үземнең укытып чыгарган укытучыларыма мин завуч булып эшләүне хәзер уйлайм да үзем ничек булдыра алдым, ничек итеп эшләй алдым микән шушы тикле зур вазифада дип аптырап куйган чакларым күп. Элек бит инде бигрәк фанатизм көчле иде мәктәптә. Сез менә гомер буе мәктәп кырында гына яшисез, бүтән чараларда әлдә катнашасыз. Элекке мәктәп белән хәзер мәктәпнең аермасы бармы? Бигрәк зур. Хәзерге заманны алганчы, элекке заманда укытучылар үзләренең хезмәтенә бирелгәнлек белән эшләделәр. Вакыт белән, гаиләдәге мәшәкатьләр белән исәпләшмәенчә. Тик мәктәп эшенә генә. Ул көннәр буе шунда ята, класс эше белән шөгыльләнә, атаналар белән, күпме атаналарның өйләренә йөрүләр. Аннан соң кичке сменада үзләре концерт, сәхнәләрдә йөрүләр. Бер төрле дә шушы эшләр өчен акча сорау булмады. Кешенең үзенә бирелеп шушы тикле хезмәтен яратып, балаларны, халыкны яратып эшләүенә хайран калырсың. Менә шушы хәзерге заманда инде ничектер шушындый культура ягы ничектер аксаймы дип әйтәйемме. Менә хәтта әле укытучыларга дәресләр дә җитмәй бит инде. Укытучыларны инде уже кружоклар, төрле түгәрәкләр белән, факультативлар белән шөгыльләнмәйләр, дәресләр бирелмәгәч, акча түләнмәгәч. Элекке заманда ничектер укытучылар үз теләкләре белән, үзләренең балаларны үстерү максаты белән, тормышка әзерләү максаты белән укытучылар белән бик күп шөгыльләнә торганнары. Аның каравы бүгенге укытучыларның бит бигрәк тә күп компьютерда эшләргә кирәк, бик күп язу белән шөгыльләнәләр алар. Менә шулай шул. Элегрәк күбрәк балалар белән, халык белән, укучылар белән эшләгән булса, хәзер алар только документ теркәйләр. Мин уйлай торган идем, компьютер чыккач, бер төрле документта теркәмәсләр, бөтен данныйлар да шул компьютерда булыр дип. Килеп чыкты, киресенчә берәр мероприятие үткәрдеме, аны фотога төшергә кирәк, аны матур иттереп
пешетләргә кирәк, шуннан гына синең эшеңне күрәләр. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең бүгенге әңгәмәдәшебез Тәтешле районы Кодаш авылыннан килгән кунагыбыз Венера апа Әхмәдуллина. Венера ханым, сез бит менә гомер буе җыр, әле укытучы булудан тыш, гел җыр моң эчендә кайныйсыз. Сез инде үзегез менә гомер буе директор урынбасары булып эшләдегез. Шул ук вакытта сез һәр вакытта балаларга музыкаль тәрбиядә бирдегез. Баянда уйнарга да өйрәттегез, мандолинада уйнарга да өйрәттегез, үзегез дә уйныйсыз. Менә шул кадәр шушы сәләт сездән каян килә ул? Безнең әткәй, әнкәй бик оста мотор җырчы иделәр. Алар инде бу дөньяда юклар. Алардан күчкән сәләт дип уйлыймын инде. 3 яшемнән башлап сәхнәдә җырлап йөрим инде. Җыр күңелем тулы җыр моң. Хәсрәтләнсәм дә җырлайым. Шатлансам да җырлап җибәрәм. Өйдә беркем дә булмаса, баянымны алам да, рәхәтләнеп, өй тутырып җырларга керешәм. Районда үткәргән, авылыбызда үткәргән чараларда да һәр вакыт җыр белән катнашам. Төрле конкурсларда, фестивальләрдә дә. Менә аннан соң безнең авылыбызның инде 60 елдан артык исемен йөрткән, әри исемен йөрткән халык инструментлары ансамбленең чыгышы безнең бик мактауга лаек. 60 елдан артык без инде уйнайбыз. Мин 5нче класста укыганда Ләүзә Муллаянова безне мандолинага өйрәтте. Шуннан башлап без сәхнәдә. Койларда гына без чыгыш ясамадык. Янаулы калмады, нефтекамысы. Мәләвезгә хәтле бардык. Алмаш концертлар белән. Телевидениедә гына 5 тапкыр чыгыш ясадык. Әле дә сәхнәдә безнең. Мондагы нәрсәсе әйтәсе килә, безнең шушы ансамбльне оештырган, укучылар белән оештырган Ләүзә Муллаяновна бүгенге көндә 87 яшьтә. Ул әле дә шушы мандолина белән сәхнәдә. Икенче иң оста, иң талантлы укытучыбыз Земфира Сагитовна Кашфиева бүген ул да сәхнәдә. Мин алар белән горурланам, аларга һәр вакыт рәхмәт әйтәм. Мин бу ансамбль белән Ләүзә Муллаяновна пенсиягә чыкканнан соң җитәкчелек итәм. Мин аларга бик рәхмәтлемен. Киләчәктә дә шушылай аларның таза исән булып, шушы сәхнәдән төшмәүләрен телим. Венера ханым, менә ансамбльне яшәртү буенча эш алып барасызмы? Ансамбльне яшәртү буенча үткән ел бик әйбәт кенә башлангыч булды. Дом пионеров дип әйтсәк, илкешә була инде, Центр детского творчества. Балаларны мандолинада өйрәтергә дәресләр бирде. Атнасына 4 мәртәбә балалар белән шөгыльләндек, 10 бала. Венера Әнгам кызы, сез менә шул кадәр авылның мәдәни тормышы белән яшисез. Бөтен концертларда катнашасыз, җырлыйсыз да, бийсез дә, яшьләрне дә, өлкәннәрне дә оештырасыз. Һәм моннан тыш бит әле, сез инде 10 ел буе Кодаш авылының ветераннар советы җитәклисез. Өлкәннәр тормышы турында да сөйләп китмәсез микән? Ләйсән, инде халык белән гел генә эшләп, балалар белән эшләгәч инде олыгайган көннәремдә дә шушы эшне, шушы һөнәремне ташламадым. Бу өлкәннәр эше турында безнең район советы ветераннар рәисе Әнәс Фәтхи улы Магзумовны тыңлап үтик. Бүгінгі күндә безнең Тәтешле районында барлыгы 7203 пенсионер исәпләнә. Шуларның 604 хезмәткәрләре, 15 генә калдылар инде менә кызганычка каршы бүгенге көнгә сугыш ветераннары. Сугыш ветераннарының бүгенге средний яшьләре 90-нан узган. Шулай булгач, алар турында якты истәлек кенә әйтеп һәр вакыт без үзебезнең төрле мероприятияларда эшләр алып барабыз. Укучылар арасында эшләнгән эшләрдә алар белән очрашу булсынмы, аларның үткән тормышлары турында сөйләшү булсынмы, или минемчә инде иң якыны аларның үткән тормышларынан үзебезнең әлеге тормышка нәрсәдер алып калу. Бу бигрәк тә мөһим чаралар булып тора. Ни өчен дигән вакытта, әле безнең яшь буынны тәрбияләүдә, патриотик рухта тәрбияләүдә бу иң зур рольләрнең берсен уйнап тора. Ни өчен? Без менә әле шушы Тәтешле районында әйткән 7203 ветераннар советында
барлығы башлангыч оешмалар 26. Шуларның 13-і ауыл билемеләрендә, калган 13-і менә шунда төрле оешма организацияларда. Мин әйтердем инде менә шу 13 ауыл билемеләрендәге ауыл советлары председательләре, ветераннар советлары председательләреннән 6 хатын-кыз председательләр булып эшләйләр. Аларның эшләренә килгән вакытта инде хатын-кыз үзенең бүгенге көн таләпләренә үзләрен куйган эшләре матур итеп халык арасында эш алып бару, төрле иҗтимагый чараларда катнашу, аларны ветераннарны төрле эшләргә җәлеп итү, ул булсынмы балалар белән очрашу, ул булсынмы клубларда төрле культура эшләренә, мөһим эшләргә чаралар үткәрү, булар барысы да әйтеп тора инде. Менә шушы ветераннарсыз эшнең алып барылмавы. Шушы әйтеп үткән 6 җитәкче председатель совет ветераннарының иң беренчеләрдән әйтергә кирәк инде яхшы эш алып барганы дiyim. Ахмадуллина Венера Ангам кызы Кодаш авыл билемәсендә эшли. Әгәр дә без аның тормыш юлына килгән вакытта элек ул шушы яшьләрне тәрбияләргә укыту эшендә бик зур өлеш керткән булса, хәзер инде шушы ветераннар белән эшләүдә ул үзенең основной эше итеп алып бара. Кайда гына нинди генә чара үткәрелсә дә, ул һәр вакыт шушы ветераннар белән, аларның туган көннәре белән котласынмы, аларның юбилейлары булсынмы, балаларның бер чараларын үткәрсеннәрме, бәлки генә сабыйларның туган көннәрен үткәрсеннәрме, Венера Ангам кызы һәр вакыт шуның уртасында була. Ул үзенең чыгышы белән, үзенең җыры белән, үзенең төрле уен коралларында уйнау белән халыкны җәлеп итә торган, үзенә тарта торган эшкәрсез бер күңелле кеше. Аның тормышына килсәк, ул бер вакытта да бер эштән дә зорланмады, бер эштән дә авырсынмады. Үзенә кушылганмы, ул кушылмаганмы, кирәк икән дип саны икән кеше арасында шу эшне алып барырга. Ул моны эшләй, башкаларны җәлеп итә белә, укытучыларны җәлеп итә белә, район руководствосын җәлеп итә белә. Ул шундый бер пример әйтергә кирәк. Үзләренең Кодаш авылында үткәрелгән дини бәйрәмнәрнең берсе Акбай чишмәсе турында, Фазыльян чишмәсе турында эшләр алып барган вакытта булай ди. Ничек инде шушы авылны карап, матурлап тотуда торган кешеләр читтә калсыннар моннан. Ничек итеп мин андан читтә калайым? Минсез, авылдан ветераннарысыз безнең киләчәгебез юк. Шуның өчен дә мин бүтән җаным, тәнем белән аларның булмышына, аларның яшәешенә кагылышлы эшләр алып барам ди. Шушы көннәрдә безнең Венера Ангам кызының 70 яшьлек юбилее үтеп бара. Аны туган көнендә котлыган булсалар, туганнары, якыннары, үзенең белән бергә эшләгән кешеләре, менә без инде аны зурлап үткәргә җыенабыз үзләренең авыл клубында. Мин уйлыйм инде бүтән халыкта моңа үзенең җанын танын бирә дип, ни өчен дигән вакытлар, әлеге вакытта да әйтеп торалар. Венера апаны ничек итеп инде читтә калдырасың? Безгә түккән кешенең бер генә бәлки генә өлешен бездән күрсәтсәлсәк тә, без бәхетле булыр диделәр. Шушы уңайдан файдаланып, мин дә аны районыбызның ветераннар советы исеменнән, президиум исеменнән котласы килә. Шушындый бәйрәме аның тормышында бер генә тапкыр була торган бәйрәме. Эшкерсез матур күңелле, халык арасында гомерлеккә истә кала торган бәйрәм булып үтеп, үзенең тәрбияви эшендә шушында ул халыкка биреп калдырсын дип. Аңа озын гомер, семьясында зур бәхетләр, балаларының игелен күп, балаларның хистәрлегендә озак яшәп эшләсен иде. Венера ханым, менә картлык шатлык түгел диләр. Сез моңа ничек карыйсыз? Картлык шатлык түгел дигән сүз белән һич кенә дә килешәсем килмәй. Ул гомер үтә тора, күңел картаймасын кешенеке. Күңеле картаймаенча матур иттереп, һәрбер кеше үзенә нинди дә булса шөгыль табып, үзенең кирәклеген, тормышка, балаларга кирәклеген белеп яшәсә, бер вакытта да картлык ул ямсыз хәл түгел. Бигрәк тә балаларга,
дусларыңа, якыннарыңа кирәкле булып яшәү, ул үзе бер шатлык. Ә инде менә безнең ветераннарыбыз әле булса сәхнәләрдә чыгыш ясап, үзләренә шундый күңелләренә шатлык өстәп яшәүләре тагын бер зур мәртәбә. Безнең ансамблебызда зур генә бәйрәмнәрдә чыгыш ясый. Без аннан соң төрле юбилейларны үткәрәбез. 50 ел бергә, 60 ел бергә гомер иткәннәрне тәбриклибез. Туган көннәрен шушылай хәлләрен белешәбез, өйләргә йөрибез, кемнәргә нинди ярдәм кирәк, район җитәкчелегенә, үзебезнең авыл җитәкчелекләренә хәбәр итәбез. Форсаттан файдаланып, мин шуны да әйтәсем килә. Кичә генә безнең авылыбызның Кодаш авылының иң данлыклы механизаторы Нафиков Нәсимян абыйга 80 яшь тулды. Ул 2 тапкыр орден хуҗасы. Ул 78 яшендә генә пенсияга эшеннән туктады. Аңа пенсияда киткән чагында колхоз рәисе үзенә үзе эшләгән тракторны калдырды. Һәм менә шул үзенең техникасы белән ул колхозыбызга, авылыбызга бик күп хезмәт күрсәтте. Нәсимян абый, сезне шушы 80 яшьлек күркәм юбилеегыз белән ветераннар советы исеменнән, менә шушы Балкыш передачасыннан сезгә зур тәбрикләү сүзләре җиткерәсем килә. Таза сау сәламәт булып, балаларыгызның, якыннарыгызның кадер-хөрмәтен күреп, озын-озак бәхетле яшәргә язсын. Рәхмәт, Венера ханым. Анан сезгә тагын шундый соравым бар. Менә кайда булмасын, сез һәр вакыт хәрәкәттә. Кайда концерт булса да сез чыгыш ясыйсыз. Кайда нинди кичә оештырсалар, аны оештыручы сез. Мөгаен сезнең йортыгызда сезгә бик тугры ярдәмчегез бардыр. Тугры ярдәмчем шул тормыш иптәшем Фирус Әнвәр улы. Ул механизатор булып эшләде. Бик тырыш, бик уңган. Без аның белән 2 ул, 1 кыз тәрбияләп үстердек. Алар һәрберсе үзләренең тормышы белән яшиләр. 4 оныгыбыз бар, Аллага шөкер. Йорт җирләребез барсы да бар. Әллә ни байлык өчен исебез китеп яшәмәйбез. Мал тотабыз, кош-корт, бакча карыйбыз. Булганына шөкер итәбез, җиләк-җимеш җыябыз. Гөмбәләр җыябыз. Менә шушылар белән балаларыбызны, туганнарыбызны сыйлыйбыз. Үзебез инде күңелебез киң булгач, кемнәр үстермәй, кемнең нәрсәсе җитмәй, шулай биреп, таратып та җибәрәбез инде. Венера Әнгам кызы, безнең тапшыруга килгән өчен сезгә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезнең каршыда Тәтешле районы Кодаш авылыннан килгән кунак Венера Әнгам кызы Ахмадуллина булды. Бөтен телевизор караучылар исеменнән дә сезгә рәхмәт сүзләрен җиткерәбез. Исән, имин булыгыз. 70 яшыгыз белән без дә котлыйбыз. Гәрчә без бу сонга ышанмасак та, 100-гә җитеп, 100-не дә узып китеп яшәгез. Рәхмәт, безне зурлап шул тикле матур күркәм тапшыруга чакыруыгызга, һәр барчагызга тазалык, исәнлек, саулык, сәламәтлек, гаиләгезгә иминлекләр телибез. Хөрмәтле тамашачылар, нәкъ шагыйрь әйткәнчә, җирләрдән күкләргә ирешкән bir kuvvet, bir avaz, bir моң бар. Ул мөхәббәт белән типкән йөрәкнең тавышыдыр. Без мөхтәрәмә Венера ханым Әнгам кызына бәхет, бәрәкәттә, сөю, сәгадәт ичендә яшәүләр тәкъдир әйләсен дип дугалар кылмактабыз. Аңа үз гомерендә, үз халкының, үз хөкүмәтенең, иленең иманын күрергә насыйп әйләде. Ул үз гомерен халкыбызны хөрмәт һәм бөеклек иясе итү өчен багышлады. Хөрмәтле телевизор караучылар, без хәзер сүзне яшьләргә бирәбез. Безнең актив хәбәрчебез БДУ студенткасы Энҗе Ибраһимова үзенең әңгәмәсен тәкъдим итә. Яшьлек, гомерең кыска синең, шундый кыска булып тоела. Кичен чәчәк аткан була, таңында инде коела. Әйе, кемдер яшьлеген зая уздыра, инде гомер көзе килеп җиткәч уфтана. Кемдер исә яшьлегенең һәрбер көненнән ямтәм табып яши. Тапшыруыбызга килгән кунагыбыз да нәкъ шундыйларның берсе.
Татар егете 2016 батырлык һәм уңганлык бәйгесе җиңүчесе, Аскын районының Яңа Казанчы авылы егете Нәфис Нигамаев. Нәфис, хәерле көн. Хәерле көн. Сезне сиңа бирәм, үзең белән таныштырып үт әле. Сәлам сезгә Аскын якларыннан, сәлам сезгә көтмәс буеннан, газизләрем әти-әнимнән, киндек каным тамган җиремнән. Нәфис Нигамаев мин. Гаиләм минем бик гади, апам бары 3 кенә, ә үзем мин кечкенә. Без 4 туган, 4 таган, 4 санын мин яратам. 4нче айның 4-ендә бу дөньяга мин туган. Казанчы минем авыл, шишмәләргә бай авыл, юлың төшсә бу якка, таныпка кирип сугыл. Авыл эшен һич иренми башкарып яратам. Утын ярам, пешән чабам, кирәксә кадак кагам, җырларга да яратам, баянны да мин тартам, сәхнә түрләренә басып, халкым моңын таратам. Армиядан кайткач та укый башладым читтә, хыялым сәнгать күгендә, йолдыз булу ничектә. Белүемчә, син Мифтахетдин Акмулла исемендәге педагогия колледжының музыка укытучысы бүлеген тәмамладың һәм бүгендә син безгә күстәнәч белән килгәнсең. Һәр вакыт баяннан аерылганың юк. Кайчан син баянда уйный башладың? Бәләкәйдәнме башладың? Һәм кем сиңа баянга мәхәббәт тәрбияләде? Баянда инде мин билек чактан бирле уйныйм. 2002 елдан бирле. Мин күршедәге абыйга кирип, уйнарга өйрәндем. Айбулат исемле абый. Мин аңа рәхмәтлемен. Ул өйрәтмәсә, мин әлеге көндә уйнап, җырлап йөрмәс идем дип уйлыйм. Бәлки җырлар идем, уйнамас идем. Башта бәлки гармунда уйнадым, өйрәндем. Соңдан үзем баянга үзем теләп күчтем, уйнадым. Һәм музыкаль колледжга укырга кирдем дә, анда ныклап өйрәнергә тотындым. Һәм анда 4 ел укыганнан соң мин укып чыктым, әйбәт кенә өйрәндем, Аллага шөкер. Әйтүемчә, инде син тамашачыларга да күстәнәч алып килгәнсең. Баяныңда безгә дә уйнап җырлап күрсәт әле. Мин инде җырлар алдыннан үземнең кечкенә шигырь юлымны укып үтәсем килә. Уйнап җырлыйм гармунда, күңел моңга тулганда, йөрәгем дулкынына авыл көен сузганда. Sandığaçlar kulüp kayda sayrıy, sarmanı buylarına direkte şu, sarmanı buylarında direkte. Sina bulgan yeşillik mehabetin, Ürilip şeşek ata yürekte. Үзең бик матур итеп җырлыйсың да. Каян килгән сиңа мондый сәләт? Әтиәнең, апаңнар да иҗат кешеләреме? Минем инде әнием яшь чагында җырлаган. Мин билек чакта хәтерлим, аның авыл клубында җырлый иде. Минем апамнар да бик матур җырлый, барысы да, ләкин алар сәнгать юлын сайламалар, укытучы юлын сайладылар. Ходай Тәгаләдән бирелгән дип уйлыйм мондый сәләт. Үзең сүзләрен дә, көендә үзең язып, җыр иҗат иттең. Әйдә әле тамашачыларга да авылыңа багышланган җырны ишеттереп үтик әле.
башында балқып тұра, танып шифаханасы. Екі яқылап ағып ята, тілгіз күтмәс йылғасы. Туған ауылым Қозанышым, суын ішік туйғанышым. Туғанарыны қайтып көрек, бізіне өмір ұзғанышы. Туған ауылым Қозанышым, суын ішік туйғанышы. Туғанарыны қайтып көрек, бізіне өмір ұзғанышы. Шишмелері алтын күміштен қимет, тәніге қуат, жанға сихат, Құдайыма мың рахмет. Туған ауылым Қозанышым, суын ішік туйғанышым. Туғанарыны қайтып көрек, бізіне өмір ұзғанышым. Туған ауылым Қозанышым, суын ішік туйғанышым. Туғанарыны қайтып көрек, бізіне өмір ұзғанышым. Сағынып қайтам ауылымны, ойнап өскен урамны. Дуслар білән су бойына, егіріп түшкен суқымақына. Туған ауылым Қозанышым, суын ішік туйғанышым. Туғанарыны қайтып көрек, бізіне өмір ұзғанышым. Туған ауылым Қозанышым, суын ішік туйғанышым. Туғанарыны қайтып көрек, бізіне өмір ұзғанышым. Туғанарыны қайтып көрек, бізіне өмір ұзғанышым. Бізіне өмір ұзғанышым. Туғанарыны қайтып көрек, бізіне өмір ұзғанышым. Конкурсларда да бик актив катнашасың. Бірінші тапқыр сәхнәгә шыққаның исеңдәме? Үйдәге сандықтыр деп ойлаймын. Менің бірінші сәхнәм шул иде. Сандыққа мініп басып жырлайдым. Анан кері ауылдағы клубқа шығып жырладым. Енді 2002 жылда мен 2003 жылда Асқын Йылдызчыклары конкурсында бірінші орын яуладым. Һәм шундан соң менің юлым ашылды. Әлі күнге хәтле жырлап йөрим. Әлі менә соңгы конкурсларга килгәндә республикада да, син республика конкурсларында да бик актив катнашасың. Нинди конкурсларда катнаштың? Мин дә Мәгафур Хисмәтуллин исемендәге конкурста катнаштым 2012 елда. Анда инде мин икенче урын алдым. Аннан соң шул елны Мәгафур Хисмәтуллин исемендәге конкурста 3нче урын алдым. 2016 елда Баш калабыз Уфада беренчегә татар егете бәйгесе үткәрелде. Син анда да үзеңне сынатмадың, Нәфис, беренчелекне яуладың. Безгә татар егете бәйгесе турында да сөйләп үт әле. Нинди кичерешләр сиңарда? Мин анда шулай кинәт кенә килеп эләктем, уйламаганнан. Һәм инде барса килеп чыкты, барып чыкты. Мин анда беренчелекне яуладым. Катнашканда анда кыенлыклар булды инде. Шул әзерләнүе кыенрак булды. Вакыт кирәк булды. Беренче тапкыр андый зур конкурста катнашкан булмады. Миңа анда туганнарым, якыннарым, дусларым ярдәм итте. Алар миңа тавыш бирделәр. Аларга мин рәхмәт итәсем килә. Аларның ярдәме белән эшне башкарып чыгара алдым. Минем уку йортымнан да бик зур ярдәм иттеләр. Аларга зур рәхмәт итәсем килә. Шундай бар яклап килгән егетнең дә яшьләргә әйтер киңәшләре бардыр. Минем яшьләргә шундый теләгем бар. Үзебезнең милләтнең горурлыгы булсыннар, таза бай, бәхетле, озын гомерле булсыннар, әти-әниләрен онытмасыннар һәм матур гаилә корып яшәсеннәр. Нәфис, исемең җисемеңә тап килгән. Эшләгән эшләрең дә, буйсының да Нәфис. Сиңа тик иҗади уңышлар гына насыйп булсын елларыңда.
Рәхмәт, сиңа да шулай ук. Рәхмәт. Ey бәндәләр, белегез ки, киләчәкнең бөтен чәчәкләре бүген кулыбызда тоткан орлыкларның эчендәдер. Алар безнең яшьләребез, киләчәкнең каймаклары, милләтнең ак сакаллары. Без яшьләребезгә, ил күгебездә бәхет кояшы балкысын, җиһан кочагында именлек йолдызлары балкысын дип дугалар кылмактабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге программабыз ахырына якынлашты. Һәр вакыт безнең белән булыгыз, исән имин булыгыз.